Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Tataristan 24 telekanalında turdan-tur efirda medeni oğartu topşuğu. Barğızga da matur hem oңышлы күн tilep sizni selamli min Gülüse Sıngatulina. Ул сәхнәне тутырып, рухланып, илһамланып, рәхәтләнеп уйный. Сәхнәдә яши дип әйтү дә дөрес булыр. Җырлы рольләре белән улысын да, кешесен дә үзенә гашык итә. Сүзем Татарстанның халык артисты, республиканың Муса Җәлил исемендәге дәүләт бүләк гиясе Зөлфирә Зарипова турында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Хәерле көн, исәнмесез Зөлфир апа, хуш килдегез. Исәнмесез Гөлүсә. Ничек кәефләрегез? Ярый, bir килеш әзрәк мандыраш бар инде. Барысы да әйбәт булачак, ала бирсә. Сезне күрергә без бик шатбыз. Юбилей кичәсе алдыннан вакыт табып килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турдан-тур эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Зөлфир апа, безнең хәбәрчебез сезнең хакта сюжет әзерләде. Бергәләп карап үтик әле. Аннан соң инде әңгәмәбезгә күчәрбез. Игътибар экранга. Студиябыз кунагы Татарстанның халык артисты, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актрисасы, Татарстанның Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Зөлфирә Зарипова. Зөлфирә ханым Әтнә районы Түбән Бәрәскә авылы кызы. Җырга моңга сәләтен авылдашлары да күреп, бу кыз җырчы булыр дип юрыйлар. Ләкин тормыш сукмагы башкачарак язылган икән. Зөлфирә Зарипова Казан театр училищесын тәмамлаганнан соң Камал театрында эшли башлый һәм бүгенгәчә шушы сәхнәдә хезмәт куя. Зөлфирә ханым музыкаль сәләте, кыю фикерләве, эчке темпераменты белән тамашачы күңелендә үз урынын тапкан шәхес. Образларның эчке дөньясын, кичерешләрен бөтен тирәнлеге белән күрсәтә ала белүче көчле драматик актриса да ул. Һәм бу чыннан да шулай, бездә бүген бик талантлы артистларыбызның берсе. Зөлфир апа, менә бик тиздән Камал театрының зур сәхнәсендә сезнең юбилей кичәгез узачак. Һәм миңа калса, менә бу урында шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Камал театры инде ул һәр вакыт безнең артистларын зурлый һәм юбилей кичәләрен дә тамашачылар белән берлектә үткәрә. Аннан соң менә юбилей кичәсе дигәннән, миңа калса инде бу артист өчен безнә күрә бер имтихандыр да, ниндидер нәтиҗәләр ясаучырыдыр. Менә гомер бәйрәмегезгә нинди хисләр белән керәсез? Дөресен әйткәндә, инде бу яшьтә юбилейлар үткәрмәм дигән идем. Мин шундый кеше, мине бик тиз уговаривать, урысча әйткәндә, бик тиз генә үгетләделәр дә. Аннары үзем дә уйладым инде, үткәрмәсәм дә күңелсез булыр, үземә дә бәлки дип. Төрлесен уйлап, капмалы каршылыклар белән үткәрергә булдым. Әлбәттә, җиңел түгел, авыр. Чөнки яшь вакытта менә 50 еллыкны үткәргәндә рольләр күп була. Образлар күп, яшь йөрәкләр, Диләфрүзгә дүрт кияүләр, анда күп. Бүләк өчен бер нәрсә уйламыйча чыгасың да уйныйсың. Менә мулла, әрем исләре бар иде. Хәзер ул спектакльләр инде төшеп калдылар. Әле мин 2016 елны аягымны сындырган идем. Шуннан соң 1-2 ел эшли алмый тордым. Шуңа күрә хәзер яңа рольләрем бик юк. Авыр спектакльләрнең элеккеге спектакльләрдән сайлап алып уйнарга туры килә. Менә бер генә яңа ролем бар, ул Рәшәдән. Яраткан язучым Әмирхан Еникинең бер генә сәгатькә дигән әсәре буенча эшләнгән спектакль. Бер генә сәгатькә Рәшә спектакленең башы инде ул. Менә шуның белән башлыйбыз инде. Аннары инде икенче пәрдәләрдә элеккеге спектакльләрдән отрывоклар һәм безнең яшь артистларыбызның җырлары булыр ала бирсә. Һәм бик күп котлаулар китәчәктер миңа калса. Котлаулар да булыр, әйе. Булыр.
Зөлфир апа, менә сез ялгышмасам 50 елга якын Камал театрында хезмәт итәсез. Шулай бит? Һәм шушы еллар эчендә безнең халкыбызны берсеннән-берсе төрле, матур, үзенчәлекле рольләр белән шаккатырып торасыз. Менә шушы урында сезнең иҗат юлыгызның башына да тукталып үтәсе килә. Марсель Сәлимҗанов сезнең төркемегезне бик яратып бетермәгән булган икән. Берегезне дә театрга алмыйм дип әйткән. Һәм инде бәхеткә дип әйтергә кирәктер миңа калса бу урында, ул инде үзенең фикерен үзгәрткән һәм бер дигән шәхесләрне милли театрыбызга үстереп биргән. Марсель абыйны ничек күндердегез менә шул вакытта? Yok, min oylamıyorum onun için yürekten etkendir deyip. O bizge şunu şuraya etkendir, birigizne de olmasıydım özüm bulsam dedi o. Biz korkup kaldık elbette. Şu sözden sonra ana aşarga tırıştık bütün biz. O bizge şunu tergiş etip etkendir. Bunlar mine aşarga tırışıp okusunlar, tırışıp işlesinler deyip etkendir deyip oyluyum. Çünkü 4 yıldan soň biz okup bitirgende ol indi bizni yarataydı, bütünü bizge matur sözler aytaydı. Rahmet. Mine teatrga alıp kalgan için Akademi teatrı anda kirir için köp kişiler hayallana. Mine biz 6 kişi elektik anda baştan biz elektik 4 kız. Alsu, Ruziye, Firayamin. Onlar soňundan 1-2 yıldan Dusil Kasimov, İdris Mesutov hem Nariman ismi çıktı. Mine şulay biz 7 kişi teatrda işledik. Damir Sirajiyev keldi, ondan soň rejissor bolup, bizning kursda şol mine 8 kişi teatrda işledik biz neçe yıllar boyu. Demek менә укыту дәверендә менә шушындый ысуллар да куллану кирәк икән, әйме? Кирәк булгандырмы инде ул? Әйе, шулайдыр. Зөлфир апа, менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә мин сезнең хакта бик күп мәгълүмат тупладым. Һәм 1996 елга бер интервьюгыз вакытында сез мондый сүзләр әйткәнсез икән. Мин бүгенге көндә үземне тулаем артист буларак ачып бетермәдем әле дигәнсез. Менә хәзерге вакытта фикерегез үзгәргәндер миңа калса. Нәрсә дип әйтерсез? Мин әйтәм, еллар узган сайын кешегә килә менә тәҗрибә. Ул тәҗрибә туктамый, су аккан су кебек. Чөнки син уйлыйсың, менә мин бу юлы дөрес эшләдем дип. Уйлап карасаң, әлбәттә, әле ул анда ялгыш булган булып чыга. Менә артист ташлай, гомер буе тәҗрибә туплый инде. Әлбәттә, мин менә хәзер элек уйнаган рольләрне бөтенләй башка төрле итеп уйнамасам да, аңа бик күп яңа буяулар өстәр идем. Әйе. Һәм аннан соң миңа калса, Ахыр заман спектаклендәге Ак бүре роле сезнең тормышыгызда бик әһәмиятле роль уйный торгандыр. Менә бу спектакльнең чыгуы да инде шул заман өчен зур вакыйга булган дип беләм. Әйе, ул спектакль бик зур резонанс алды дип әйтим инде. Чөнки ул Дамир Сиражиев куйданы, ул бөтенләй башка спектакльләргә ошамаган, ул музыкальный рок кебек бер төрле роковой спектакль кебек барды ул. Дамир анда укып кайткан иде Мәскәүдә, Ленкомда, шуннан ул яңа кешеләр белән җыеп, әйе, шуны куйды. Аңарга аның куйып чыгасына ышанучылар да бар иде инде. Ләкин үзебез дә шаккаттык. Шундай матур гына, әйбәт кенә бөтенләй яңаша спектакль килеп чыкты. Мәскәүдән килеп, хәтта менә демонстрация вакытында Мәскәү кешеләре мине тотып, менә мондый спектакльләр әле Мәскәүдә дә сирәк була. Biz менә әле Мәскәүгә чакырабыз бу спектакльне дип әйттеләр. Менә мин үзем әйтәм, чөнки шулай булды. Нинди зур дәрәҗә. Biz шул спектакль белән Мәскәүгә барып, Мәскәүләрдә уйнап кайттык. Аны Мәскәү телевидениесе төшерде. Шушы спектакль өчен миңа Муса Җәлил премиясын бирделәр. Менә ул спектакльгә мин Дамир Сиражиевка бүгенге көндә бик зур рәхмәтлемен. Ул спектакль булмаса, бәлки әле минем дә дәрәҗәм бу кадәр үсмәс иде, чөнки әйтәм бит, Муса Җәлил премиясын мин шул спектакль өчен алдым.
Менә Зөлфир апа, әңгәмәбез башында инде Рәшә спектаклендә искә алып үттегез, шулай бит. Менә әлеге спектакль турында аерымда сөйләшеп үтәсе килә, чөнки аның режиссеры яшь, бик талантлы режиссерларның берсе Айдар Жаббаров. Менә яшьләрнең алымнарын ничек бәялисез? Миңа гомумән безнең театрдагы яшьләр ошый. Алар берсеннән-берсе талантлы, берсеннән-берсе матур. Менә яңа гына чыкты әле Сицатой. Карыйсың, бөтенесе җырлый, бөтенесе шундый матурлар, бөтенесе сөйләүләре дә. Гомумән яшьләребез әйбәт. Аннан соң алар бөтенесе рәхмәт. Менә коридорда очрашсаң, исәнмесез дип барсы да җылы күңел белән, ачык йөз белән исәнләшәләр, бик күңелле. Анысы яшьләргә кушылып мин уйнадым бер үзем анда олы кеше. Әйе. Әмма Айдарның эшенә килгәндә. Айдарның, менә мин әйтәм, мин ул спектакльдә ролем зур түгел. 3-4 кына текстанда. Но Айдарның менә алымы аның, әйеме, ул ниндидер үзенең менә шушы действияларны шулай кыра, мизансценаларны кино кебек бара спектакль. И ул шул кадәр күңелгә тия. Мин монда ул мен әйтәләр анда син әйбәт уйнадың, менә җыладык та дип әйткән кешеләр бар инде, бөтен кешегә дә ошамаган мындыр да, чөнки төрле кеше бар. Но миңа әйткән кешеләргә мин гел әйтәм, бу минем заслугы түгел. Бу Айдар Жаббаровның заслугысы. Ул аны менә шушылай төзеп чыкты сәхнәдә, шулай итеп. Анда менә без барабыз, узата, сәхнә әйләнеп бара. Мин аларны күргәндә, анда уже минем үземнең җылысым килә, чын күңелдән, чөнки мине үземнең күңелемә тия ул. Мизансцена шул кадәр уста эшләнгән анда, менә урынында. Бөтен эшкәлекләренә кадәр уйланган. Бик әйе. Менә шушы Айдарга киләчәктә дә зур уңышлар телим. Юллары һәрвакыт шулай матур, якты булсын. Һәм милли театрыбыз гел үсештә, эзләнүдә булсын. Зөлфир апа, безнең сезнең хакта тагын бер сюжетыбыз бар. Бу көннәрдә безнең хәбәрчебез театрда кунакта булып кайтты. Сезнең хезмәттәшләрегез белән аралашты. Бергәләп ул әзерләгән сюжетны карыйк әле. Игътибар экранда. Зөлфира ханым Зарипова быел 70 яшьлек гомер бәйрәмен, күркәм юбилеен билгеләп уза. Шул уңайдан хезмәттәшләренең дә әйтер сүзләре, теләкләре бар. Без бит инде бик өлкән кешеләр. Миңа Зөлфира белән бик күп уйнарга ничектер туры килмәде. Әмма дә ләкин мин аның шәп актрис икәнлеген беләм. Һәм ул аның уйнаган әйберләрен әгәр дә анализ эшли башласаң, ул бик тирән фикерле, бик матур тавышлы, искиткеч җырлый торган актриса ул безнең. Һәм бик әйбәт кеше буларак та ул. Бит әле әйбәт актер булыр өчен әйбәт кеше дә булырга кирәк. Эшкерсез артистның уйнавы да самими, мәгънәле кешенең эше дә тиешенчә була, Дирина табый. Килешми, мөмкин түгел. Күп спектакльләрдә уйнарга туры килде аның белән бергә. Зөлфир апа бик тырыш, акыллы, чибәр хатын. Без әле менә 95 елда эшли башлаганда, әле Зөлфир апа Зәңгәршәлдә Захира ролен башкара иде. Ул кызлар кебек сәхнәдә шауып йөри иде дип әйтәм инде. Зөлфир апа дигәч, шундый күңелдә якты хисләр генә килә. Ул үзе дә чөнки бик якты кеше, шәхес буларак та бик якты. Һәм ул үзе дә бик матурлыкны күрергә ярата торган кеше. Матурлыкны ярата торган кеше. Бик көчле рухлы кеше. Әнимсе спектакленә килгәндә ул шундый хатын-кыз образын тудырды, хатын-кыз ролен инде. Нинди генә тормыш мәшәкатьләре, авырлыклары килсә дә, ул сынмаган, бирешмәгән. Ай, малай син монда. Кара менә, лампалар яндырыр. Мәгарәдә яткан кебек ятасың, Әнә. Элек ничек була яшәлдек әнә. Менә бит Зөлфир апа, сезне ничек хөрмәтлиләр, ничек зурлыйлар.
Менә Камал театрына килгәндә ул инде чыннан да зур бер гаилә, тату бер гаилә кебек. Һәм менә андагы һәрбер кеше ниндидер роль башкара сыман. Бу инде гаилә эчендә дип әйтик, сәхнәдән тышта. Менә сезгә килгәндә сез үзегезне ниләр өчен җаваплы итеп хис итәсез? Миңа калса, беренче чиратта инде сез театрда баручы һәрбер чараларны үзегезнең җырларыгыз белән бизисез, шулай бит? Инде җырчы дип, җырчы артистка дип халык минем җырны әйбәт кабул итте. Аларга рәхмәт. Мин үземне алай җырчы итеп хис итмим, әлбәттә. Чөнки мин үземнең кемчелекләремне җыр буенча бик яхшы беләм. Мин халыкчан инде, халыкчан тавышым минем моңлы. Шуңа күрә халык минем җырлаганны ярата дип уйлыйм. Әлбәттә, спектакльләрдә кичкенә җырлар белән мин үземнең рольләремне бизәгәнем бар инде. Кичкенә генә берәр куплет җыр җырлап алам кайсы бер спектакльләрдә. Алар шулай кушалар миңа режиссерлар җырлый белгәнгә күрә. Менә шул, булай мин җырларга бик артык яратам дип әйтә алмыйм. Мин җырларга бик куркам, борчылам. Яшь вакытта ул турыда уйланмаган, җырланган инде. Менә хәзер алайгач, чөнки мин әйтмим инде, профессионал җырчы түгел бит инде. Үзешчән. Безнең инде уку. Миңа калса, менә театр артистларының җырлаулары алар барыбер башка төрле, ничектер үтемлерәк дип әйтимсең. Әлеге җырлар ничектер күңелдән, йөрәктән чыга сыман. Менә миңа яшь әйтәләр, зәңгәр кыңгырауларны уйнаганда зәңгәр кыңгыраулар. Ул вакытта минем тавышым да юк иде, салкын тигән зәңгәр кыңгырауларны мин шулай җырладым анда, авырган килеш. Мин үзем беләм, мин анда әйбәт җырламадым, аны яхшырак та җырларга мөмкинлек бар иде, әгәр тавыш авырмаган чак булса. Шуны миңа әйтәләр, менә зәңгәр кыңгырауларны синнән дә әйбәт җырлаучы юк дигән кешеләр бар. Белмим, алар аны чын күңелдән әйтәме, әллә просто минем күңелемне күрер өчен әйтәме, анысы чын күңелдәндер миңа. Сорау бик зур минем өчен. Ләкин мин уйлыйм инде, мин аларга җавап бирәм. Сез мен әйтәм, спектакльне карыйсыз. Спектакльдәге образ шулай җырны да матур айтып күрсәтә, чөнки образ белән җыр бергә алар гармония тудыра, и шуңа күрә җыр да матур кебек ишетелә. Зөлфир апа, менә заманында Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Фуат абый Әбүбәкеров сезнең хакта мондый сүзләр әйткән булган. Миңа калса, менә бүгенге көндә дә ул әлеге сүзләрне бик рәхәтләнеп кабатлар иде. Мин хәтта язып та алдым, укып та үтәсем килә. Җырчы актриса буларак ул бигрәк тә аерылып тора. Матур тавыш, затлы кыяфәт, агылып торган моң. Әгәр Зөлфирә җырчы булам дип укыса, ул нык балкучы йолдызларның берсе булыр иде. Менә шуннан да инде театрда эшләгән дәвердә, хәтта сезнең моны инде уртак дискта дип атарга мөмкиндер, шулай бит, чөнки менә сез әйткән зәңгәр кыңгыраулар да, кызыл чәчәк җырлары да бар әлеге дискта. Менә минем сорыйсым килә. Әгәр дә мәсәлән артка әйләнеп карасак, нишләп җырчы булмадым икән дигән уйлар килмиме? Юк. Югаймы? Мине чакырдылар театрда эшләгәндә, миңа килде Илгиз абый Мәҗитов белән Айдар абый Арсланов. Сәхнәгә менделәр, мин репетиция ясап ятканда, сиңа мондагы зарплата устраивать итәме, синең җырчы буласың килмиме? Әгәр дә нитсәң, без синнән җырчы ясыйбыз, кил безгә дип чакырып. Юк дидем, мин театр артистка буласым килә. Театрда мин җырлый да алам, бии да алам, уйный да алам. Миндә эш мөмкинлек бар дидем. Шуңа күрә мин театрда калуыма бик сөенәм. Җырчы бит инде ул ничек, тавышың булганда син җырчы, тавышың беттейсә, син инде беркемгә кирәкмисең. Театрда әле теге җыр тавышы булмаса да уйнарга мөмкин була. Мин шуңа күрә әйтәм, менә күп кенә филармония артистларын, менә җөрәк җылый алар өчен, бик әле чәчәк атып җырлап йөргән вакытта филармониядән чыгардылар пенсияга. Менә алар аннары соң бит эшләргә кирәк. Без бит инде артистлар башка эш белмибез. Безнең эш уйнау да җырлау. Шуңа күрә менә бик күп кайгырып йөргән артистларны мин беләм. Шуңа күрә мин һаман әле театрда әйткән бар, ярый да әле җырчы булмаганмын. Ярый да әле артист булганмын. Теге Рауил абый шаяртып сөйли инде. Гагарин ышкаш бер
alıp barış ekan. Nega men Gagarin tugul, nega Feyzi Yusupov nega Gagarin tugul deb. O'lgach yarayali men Feyzi Yusupov yari Gagarin tugul deb aytgandek. Shuning kabi shoyaro endi bu. Әлі яры артист болғансыз, шулай бит, театр артисті. Зөлфира апа, менә ни кызганыч тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашып килә. Бәлки сезнең башкаруда берәр җыр белән тәмамларбыз. Мөмкин булса, рәхәтләнеп тыңлар идек. Мен менә бу үземнең юбилейда җырлый торган җырымның бер генә куплетын җырлап күрсәтәм. Бик матур җыр инде ул. Фафанова Миңнуллинның сүзләре, Резда Ахярова музыкасы. Кайдалар? Кайда икән алар? Кайдалар, кайда икән алар? Өмет ярларына җиткән чаклар. Мөлдерәмә тулып ташкан күңелләргә. Йылдызлардан сихри нурлары тамган шакылар. Эрмисіз спектаклін қарағандай болды. Бұл меңа қалса, біздің қараушы тамашашылар күңіллері білен болса да ол қышылап қойғанлардыр, Зөлфира апа. Зөлфира апа, бик зор рәхмәт сізге. Сіздің білен шындай жылы рәхәт болды деп әйтәсем келе. Біз енді біләбіз, сіздің тұрмышығызда бик көп сынаулар да болған. Ләкин сіз шуңа қарамастан үзігізні күчлі шәхіс етіп көрсәтә білесіз. Әферин деп әйтәсем келе. Олда сізні бары тек шатлықлы яңалықлар гына көтсін. Тормышығыз матур жырға тең болсын. Амин, рәхмәт, Гөлүсә, рәхмәт. Һәм иң мөһиме юбилей кичәгез матур үтсен шулай бит. Амин. Саубуллашабыз, бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.